Алдагы кытлау сәламен без Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылына юллыйбыз. Бүген үзләренең инҗе туйларын, 30 ел бергә гомер кичерүләрен әлеге авылда яшәүче Хайруллиннар гаиләсе Мөнир Алижанович һәм Фәридә Рафиковна каршылыйлар. Ынтылмаслык гомер бәйрәмнәре белән ихластан аларны балалары, кызлары Динара, киявләре Руслан, аныклары Самирчик, уллары Рафаэль, киленнәре Гөлшат котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Biz бәхетле балалар дип башларга булдык үз язмабызны. Чөнки безнең әти-әниебез бер-берсен яратып табышкан һәм кавышкан авылның иң күркле пары. Әниебез Ульяновск шәһәрендә медицина көллиятен тәмамлап, Иске Кулатка үзәк хастаханәсендә фельдшер булып хезмәт юлын башлап җибәрә. Соңыннан бар гомерен авыл халкының сәламәтлегенә багышлап, авылыбызның фельдшерлык-акушерлык пунктында хезмәт итә. Әтиебез Иске Кулатка техникумында электрик һөнәрен үзләштереп, 2 ел Саратов шәһәрендә хәрби хезмәтен үтәп кайта. Башлап райпода, аннары авылыбыз мәктәбендә завхоз булып эшли. Бар көчләрен куеп безне, 2 балаларын, кызлары Динара һәм уллары Рафаэльне тәрбияләп үстерделәр. Мин әниемнең изеннән атлап дигәндәй, шулай ук үз һөнәрем буларак медицина тармагын сайладым. Бүгенге көндә Ульяновск шәһәренең сугыш ветераннары госпиталендә терапевт буларак эшлим. Уллары Рафаэль Вольск шәһәренең хәрби институтын бетереп, үз һөнәре буенча азык-төлек бүлеге начальнигы булып эшли. Әле июнь аенда гына өлкән лейтенант булып, июль аенда үзенең яраткан ярын, киленебез Гөлшатны гомерлеккә үз итеп туйларын уйнадык. Әти-әниебезне бәхетле итеп, февраль аенда беренче сөекле оныклары Самирчиклары да туды. Безне тормышта иң изге, иң кадерле олы кешеләр әтиебез белән әниебез. Рәхмәтнең иң улысын, иң ихласын аларга җиткерәсебез килә. Яшәү биргән әтигә, яхшы атаның хакы 100 яхшы остазның хакыннан да олырак. Үзебезне яратырга, кешеләргә ихтирам белән карарга һәм тормышта үз урынын табарга өйрәткәне һәм өйрәтеп кенә түгел, үзе дә нәкъ шулай яшәгәне өчен без әткәебезгә зур рәхмәтле. Җан биргән әнкәебезгә рәхмәт әни, безне бәхетле һәм мәхәббәтле иткән өчен, аларның кадерен белеп яшәргә өйрәткән өчен, рәхмәт һәр көн өчен, күктә кояш, йөзеңдә елмаю балкып торган өчен, рәхмәт шатлыкта, авырлыкта, һәр шәк безнең янда булганга, рәхмәт барысы өчен сезгә. Сез табышкан, сез кавышкан безнең бәхеткә генә, яшәтер идек сезне без төреп бәрхеткә генә. Җил давылдан саклап кына үстердегез безне сез, иң кадерле затларыбыз. Алтыннарга биргесез. Безне мәхрүм итмәдегез ата-ана назыннан. Сезгә нинди изгелекләр күрсәтсәк тә аз сыман. Без телибез әти-әни сезгә бүген тик шуны. Булыгыз һәр чак таза сау, белмәгез картаюны. Тәрәзләрдә утлар балкып яна. Әти каршы ала урамда. Йөгергәләп әни табын кора, тәмле ашлар пешкән казанда. Озак еллар шулай тәрәзләрдә балкып торса иде утыбыз. Һәр чак безне каршы алса иде әти-әни. Туган йортыбыз. Әткәй белән әнкәй булгангадыр, бөтен яме бездә язларның. Бәйрәмегез белән котлап сезне, бәхет тели кияү кызларым. Сәламәтлек сезне ташламасын, көннәрегез итсен шатлыкта, яшәү тәме, дөнья яме, саулык юлдаш булсын сезгә картлыкта. Хөрмәтле Хайруллиннар гаиләсе, Фәридә апа һәм Мөнир абый, балаларыгыз сайлаган музыкаль бүләк бәйрәмегездә күңелегезгә яшәү көче һәм мәхәббәт истәп яңгырасын. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Заманда әнием яш булганда, әтиемнең күзе төшеп икәү тормыш корганда, әти батыр булган ди, әни матур булган ди, мин тугаштан үй эшләре шатлык белән тулган ди. Әлледә матурлар, әлледә матур бар, әкиятә илленедә әти бар, әни бар, иркәли туган йорт җылысы uşağı, ettiğin uçlar
kuşağım. Min bələkəy şağında, nazlanıb durğanında, düşmey duraydın deylər əninin qışağında. Bir bələkəy şağında, beyib duraydın deylər idən toqtalarda tügül ətdinin uçlarında. Əllidə matturlar, əllidə mattur barak yətdə illini dərdi bar, əni bar. Bir gəli yurt yıllısı uşağı, ətdinin uşları, əninin uşağı. Ey bala şağında bir həsrətsiz üskənim, ədiyimnin uşları, pullarının güçləri. Bik arıqan şağındam, əniyim quşağına, başlarını salır üçün qaytam tuğan yağıma. Əllidə matturlar, əllidə mattur barak yətdə illini dərdi bar, əni bar. Bir gəli tuğan yurt yıllısı uşağı, ətdinin uşları, əninin uşağı. Bir gəli tuğan yurt yıllısı uşağı, ətdinin uşları, əninin quşağı. Əllidə matturlar, əllidə mattur barak yətdə illini dərdi bar, əni bar. Bir gəli tuğan yurt yıllısı uşağı, ətdinin uşları, əninin quşağı. Ətdinin uşları, əninin quşağı, ətdinin uşları, əninin quşağı, əninin quşağı, əninin quşağı, quşağı, quşağı. Əgətdəy bala şağında, əgətdəy bala şağında.